Ел сайын август айында традицияға еленген Олмас пасы бәйрәм өткәреле. Бәйрәм гадәттәгечә Камы-Тамагы районы Красновидово авылында катнашучыларын җыйды. Бәйрәмгә Татарстан мәдәният министрлыгы, Камы-Тамагы районы һәм Красновидово авыл җирлеге администрацияләре зур ярдәм күрсәтә. Тулырак алдагы язмада. Тарихка күз салсак, риваят буенча авылга Красновидово исемен император Екатерина II биргән. Ул Идел буйлап гизгәндә биредәге урынның гаҗәеп матурлыгын күреп, нинди гүзәллек дип шаккаткан. Авыл элек-электән алмагач бакчалар белән дан тоткан. Максим Горький минем университетларым китабында алмагачлар чәчәк ата. Авыл алсу кар көртләре һәм хуш ис белән күмелгән. Ул бөтен җиргә үтеп керә дип яза. Бик шат бу бәйрәмгә, бөтенебез бик көтеп тордык бу бәйрәмне, һәм безнең республикадан күп кешеләр килделәр бүген җал итәргә, һәм бүген монда күп артистлар чыгыш ясыйлар, һәм Мәскәүдән дә килделәр артистлар. Бөтенесен шул зур бәйрәм белән котлыйм. Яблочный спас – это любимый праздник в народе. Алмаз спасы халыкның яраткан бәйрәме, элек-электән киң таралган бәйрәм. Чөнки бу җиләк-җимеш өлгергән вакыт, уңышны җыю символы һәм халык бәйрәме. Алмалов спас фольклор бәйрәме. Елдан-ел бәйрәмдә катнашучылар саны арта. Авыл кешесеннән тыш, Татарстанның һәм Россиянең төрле төбәкләреннән туристлар килә. Яблочный спас ул безнең берничә ел элек башланды инде. Биредә шул нәкъ менә шул бәйрәм белән ул җирдә традицияләрне торгызу белән бәйле иде. Максим Горькийның Красновидово авылындагы музей ул безнең Татарстан Республикасы Фәнни музееның филиалы булып санала. Аңа бәйләнгән. Һәм әлбәттә инде әлеге бәйрәмне монда уздыру турында, уздыру буенча сораулар бик тумады. Нәкъ Красновидово авылы, аның алма бакчасы бар, бик зур, бик матур алмаларга бай. Һәр ел һәм әлбәттә инде елгадан ерак булмавы шуның белән бәйле иде. Һәм инде әлбәттә Максим Горький безнең өчен кадерле чыганакларның берсе, аның монда биредә яшәүе, аның биографиясының бер мизгеле белән бәйле. Красновидово авылының төп горурлыгы Горький музее. Бу уникаль музей дөньяда танылган язучының бердән-бер авыл музее. Музей эше нәтиҗәсендә җирле халык алмалы спасны оештыру һәм үткәрү процессына ныграк җәлеп ителә. Определенно все сказано. Наш музей единственный в России сельский музей, посвященный великому писателю. Безнең музей Россиядә бөек язучыга багышланган бердән-бер авыл музее. Ул инде 41 ел эшләп килә. Бу Алмаз спасы бәйрәмен үткәрү генә түгел, ә киң күләм катнашучылар белән ял итү. Бу чара безнең музейда инде 8 ел уза. Башта кечкенә генә музей бәйрәме булды, хәзер бәйрәм республика күләмендә уза. Нутис, сказал он, не хотите ли приехать ко мне? У меня есть хорошие книги. Я помогу вам учиться. Через 2 дня. Я был в Красновидове. Бәйрәм музей буйлап театральләштергән экскурсиядан башланды. Музей бакчасында чәй белән сыйланып һәм мастер-классларда катнашканнан соң, халык төп программаны карарга беренче тапкыр искиткеч матур урында урнашкан биек Идел ярына агылды. Жыл сайын чакырып киләләр бу матур бәйрәмгә, жаратып киләбез бик каты. Бик каты матур табигатына сокланып, менә шушы матур каршы алуларына, үткәрүләренә сокланып киләбез. Шушы форсаттан файдаланып, сезне барыгызны да бәйрәм белән котлыйсым килә. Бүген бик матур бәйрәм, шундый гүзәл Идел, алма сыйлаулары. Без гаилә белән ел сайын монда киләбез, шундый тарихи авылга, Красновидовога. Бу концерт карыйбыз, ял итәбез, бик матур авылда катнашкан бу бәйрәм. Сәхнәдә Камы-Тамагы районының фольклор коллективлары чыгыш ясады. Казаннан Медвежий угол төркеме, Мәскәүдән Инна Желанная катнашындагы кичке концерт тулысынча бәйрәм атмосферасына чумдырды. Алия Галиуллина, Найла Нәҗипова, Ири Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.